نويت أن أصوم صوم شهر رمضان من الفجر إلى المغرب خالصا لله تعالى. Жанға шатлық кетірген, көңілге хuzur берген, йөрәкне хисләндергән, Рамазан килде, Рамазан. Сәхәрләргә торыгыз, Коръәнне күп укыгыз, балда шайтаннар тыгыз, Рамазан килде, Рамазан. Рамазан килде, Рамазан. Мәбәрәк булсын Рамазан сезгә, мәбәрәк булсын Рамазан безгә. Бәйрәм килде бөтен безгә, Рамазан килде, Рамазан. Muhtaram газиз кардашларым, мубарак булсын Рамазан айларыбыз. Аллаһ Тәгалә шушы айларда кылган изгелекләребезне, уразаларыбызны, намазларыбызны, зикрләребезне кабуллардан әйләсен. Һәм дә шушы Рамазан айын тулысынча уразасын тотып бетереп, Рамазаннан соң да гынахсыз сабый балалар кебек Аллаһ Тәгалә безгә булырга насыйп әйләсен. Көтеп алынган Рамазан айы да килеп җитте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Рамазан килер алдыннан Аллаһумма баллигна Рамазан дип әйтә иде. Ягъни я Раббым безгә Рамазанны ирештер, Рамазанга кадәр яшәргә насыйп ит дип дуа кыладыр иде. Кадерле дин кардашларым, 2023 елның 22 мартында кояш байыгач без мусульманнар өчен изге Аллаһның шиксез мәрхәмәте һәм мәгъфирәте булган ай мубарак Рамазан айы башлана. Раббыбыз Аллаһ Куръан Кәримдә әйткән: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману кутиба галейкумус сияму кама кутиба галаллазина мин qablikum лагаллакум таттакун." Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Куръанда әйтә: "Эй иман китергән кешеләр, сезгә, сездән алда яшәп узган кешеләргә фарыз ителгән кебек, ураза фарыз ителде. Шул вакыт сез Аллаһдан куркучы, тақвада булырсыз" ди. Рамазан айында Аллаһ Тәгалә безгә Куръан Кәримен изге китап һәм адәм балалары өчен туры юлны күрсәтүче итеп иңдергән. Нәкъ менә шушы изге Куръан иңдерелү вакыйгасы сәбәпле Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Рамазанны елларның башка айларыннан үстен иткән. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان ayı kişilerge туры yol hem dürüstlükni yalgandan ayıra turgan delilleri bulgan Kur'an ingen aydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem anın sahabeleri, anın yolun devam ettirüşler uşbu kıymetli günlerini Kur'an okuğa hem anın mağneleri turunda uylanuğa bağışlaganlar. Urazanın nigizinde derin hikmet var. Uraza ibadetin ötevşilerge Rabbimiz hesapsız ecir sevapların biri. Bizge ise Allah Teala karşında tağında İhlaslık күрсәтеп, үзебезне günahlardan саклап, сабырлык белән ураза тоту фарызdır. Шуңа күрә барыгызны да кабат ихлас калбымнан Россия мусульманнарының диния назараты исменнән ихлас тәбриклим. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ramazanda sabır
neşeleri var. Ramazan keldi Ramazan, mübarek olsun Ramazan sizge, mübarek olsun Ramazan bizge, bayram keldi bütünümüzge. Ramazan keldi Ramazan. Kılınan doğruluk vakti, Allah'a bergen anti, Rabbisi ona baktı. Ramazan keldi Ramazan. Kilevi şatlandırdı, yürekni canlandırdı. Jitti uyandı vakti, Ramazan keldi Ramazan. Ramazan keldi Ramazan.